Казан Экспо бүгін түрлілігі белән гаҗәпләндерә. Монда залларда көн дәвамында халык агымы туктамый. Киңәшмәдә бер урында гына тыңлап утыру дигән нәрсә юк. Монда дөньяның төрле почмакларыннан җыелуларын, халыкара саммит узуын белмәгәннәр дә шундук абайлап ала. Кемдер калпактан, кемдер чалмадан, халыкара ислам форумы булганлыктан каплаулы киемнәрдән булучылар да бар, әмма ниндидер катгый таләпләр куелмый. Беренче залга керәбез, монда хәләл индустрия күргәзмәсе керә-керешкә төрек кахвасы белән каршы ала, арны һәркем авыз итә ала. Тәшәккүр ederim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Менә кунакларны кыргыз йортысында каршылыйлар. Табигатькә якын булуны, гадилекне чагылдырасыбыз килде диләр. Шулай ук үз продукцияләрен танытырга килгәннәр. Ичимдиктерибиз менен алып келгенбиз. Эртеден бери көптөгөн татар боордошторубуз келип жарманы көрүп, максымды татып, мындай эл аралык деңгээлде бири-бирибиз менен баарлашканыбыз менен Янәшәдә генә Индонезия стенды. Алардан да саммиттан алган тәэсирләре турында сораштык. Tepatnya di Sulawesi Barat, Mamasa. Мин Россиягә кахваның берничә төрен алып килдем. Аны үзебездә җитештерәбез, үз плантациябыз бар, компаниябызны булдырдык. Россия халкының кахва яратуын беләбез, безнең продуктка да ихтыяҗ булыр дип уйлыйм. Өч пишмак, бәлеш, чәкчәк, пәһләвә, эшлекле сөйләшүләрдән бушаган арада кунаклар милли ризыклардан авыз итә. Телисең икән үзең пешергәнне ашый аласың. Bizim монда бәрәңге белән ит, монда он. Хәзер мастер-класс үткәрәбез безнең кунакларга. Bizim монда бар пеш, тәмле татар чәе. Шушында ук ханбикә киемнәрен киеп карыйлар. Безнең монда милли киемнәрне киеп карыйлар, кунаклар, төрле яклардан килделәр безгә кунаклар. Вот, шундый матур тарих костюмларын киеп стакарчыкка төшәләр. Бу костюм Симбикә, ханбикә костюмы. Менә шундый кайнап торган кызыклы мәйдан. Коронавирус белән бәйле саклык чараларын үтәү таләбеннән кала чикләүләр дә юк. Телисең икән шейх яисә корольлек вәкиле белән аралаш, алар синең каршыңа ук очрый. Ә иң зур делегация Төркиядән иде. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.